Хәерле иртә, кадерле дусларым, якыннарым, кадерле подписчикларым, хөрмәтле дусларым, туганнарым, танышларым, барыгызны да менә шушы бүген э, хәерле иртә белән барыгызны да чын күңелдән, ул һәр көн безнең өчен бәйрәм, һәр көн уяну безнең өчен бәйрәм, бәхет ул. Шуңа күрә Шушы яңа көнгә, яңа атнага аяк басуыбыз белән барыгызны да тәбрик итәм. Бүген 26 февраль. Февраль үтәргә дә санаулы гына көннәр калды. Аннан инде яз туа, яз, март ае җитә. Һәр яңа көн бәхет алып килсен. Алсу таңнар күмсен шатлыкка. Яшәү дәрте янсын йөрәгеңдә, сөенсеннәр синең барлыкка. Кояшлы көн телибез сезгә, дуслар. Борчу сагышларны таратып, яшик әле бердәм булып, гомер барда бер-беребезне якын итеп яратып. Авырлыклар артта калып торсын, бәхет көтсен инде таңнарда. Бәрәкәтле, имин тормышларда яшәү дәрте ташсын җаннарда. Иртән иртүк исәнмесез диеп, исәнләшим әле иң элек. Тормыштан ямь табып яшәгез сез, һәр көн саен кылып изгелек. Бу тормышта кылган изгелекләр меңе белән кайтыр үзегезгә. Кайгы күрми матур гомер кичереп, атлап керик гомер көзегезгә. Агым сулар кире акмагандай, кабат кайтмый үткән гомерләр. Кайтмаса да яшьлек, картлыкта да күтәренке булсын күңелләр. Бу гомерләр искән җилләр кебек, сизелмичә бик тиз үтәләр. Гомер юлларында бәхет теләп күктә фәрештәләр көлә-көлә гомер йомгакларын сүтәләр. Һәр яңа көн сезгә көтмәгәндә, учларында бәхет китерсен. Аллаһ ярдәм бирсен үзегезгә, йортыгызга бәрәкәт иңсен. Кабул булсын ихлас теләкләр, ташламасын бары өмет кенә. Туры килсен алар фәрештәнең амин дигән изге сәгатенә. Хәерле көннәр, хәерле иртәләр, дускайларым. Уңышлы атна телим сезгә. Чирләмәгез, авырмагыз. Уңышлар юлдаш булып торсын. Амин, амин, амин. Ә хәзер матур җыр тыңлагыз. Уяндыңмы иң беренче торып көзгегә кара. Күрәсеңме берәү анда сиңа елмаеп тора. Кәефең бик шәп булмаса, кайнар чәй эчеп җибәр. Ә дигәнче җаннарыңда сагышың очып китәр. Җәннәтләргә тиң икән шул эх дөньясы, дөньясы. Шул дөньяда бер гөл булып яши адәм баласы. Шаулы тормыш юлларыннан бергә җырлап үтәбез. Җаныбызга шифа биргән тәмле чәйләр эчәбез. Җәннәтләргә тиң икән шул эх дөньясы, дөньясы. Шул дөньяда бер гөл булып яши адәм баласы. Шаулы тормыш юлларыннан бергә җырлап үтәбез. Җаныбызга шифа биргән тәмле чәйләр эчәбез. Кәефләр шәптән булмаса, карлыган ярдәм итәр. Кайнатмасын кабып куйсаң, кайгылар урап үтәр. Кура җиләк, җир җиләге, барысы да кирәк шул. Бал кабырга онытмагыз, бал җанга көч бирә ул. Җәннәтләргә тиң икән шул эх дөньясы, дөньясы. Шул дөньяда бер гөл булып яши адәм баласы. Шаулы тормыш юлларыннан бергә җырлап үтәбез. Җаныбызга шифа биргән тәмле чәйләр эчәбез. Кирәкмәгән уйлардан да арынырсыз, дусларым. Лимон да бик файдалы бит, чистартыр бар юлларын. Сау сәламәт яшик әле, җырлап торсын җаныбыз. Алга барсын, чәчәк атсын, имин булсын дөньябыз. Җәннәтләргә тиң икән шул эх дөньясы, дөньясы. Шул дөньяда бер гөл булып яши адәм баласы. Шаулы тормыш юлларыннан бергә җырлап үтәбез. Җаныбызга шифа биргән тәмле чәйләр эчәбез. Җәннәтләргә тиң икән шул эх дөньясы, дөньясы. Шул дөньяда бер гөл булып яши адәм баласы. Шаулы тормыш юлларыннан бергә җырлап үтәбез. Җаныбызга шифа биргән тәмле чәйләр эчәбез. Җаныбызга шифа биргән тәмле чәйләр эчәбез. Җаныбызга шифа биргән тәмле чәйләр эчәбез.